Туры эфирде яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында кыскача. Европа илләрендә шөпне сортларга айырып җыю мәсьәләсе күптән хәл ителгән. Хәзер бу тәҗрибә Чаллыда да кулланыла. Кемгәдер эшмәкәрләр булышса, башкаларга шәһәр ярдәм итәчәк. Бүген Чаллыда социаль ярминкә узды. Безнең телеканал һәрвакыт социаль проектларга өстенлек бирде, һәрвакыт халык сораулар белән яшәде, халык өчен эшләргә тырышты. Чаллы телекомпаниясе социаль проблемаларга битараф калмады. Шәһәрдә җир асты аша чыгу юлларын төзекләндерү дәвам итә. Гыйнвар аена кадәр 8 җир асты аша чыгу юлы яңартылачак. Җәяүле юлларында сәүдә итүче эшмәкәрләр ремонт тәмамлангач, аларга юл ябылыр дип борчыла. Җир асты кичә юлларында бизнес гөрле, дөрес шартлар сөендерми, газ да, суда юк. Хәзер җәяүле юлларында 300-га якын сәүдә ноктасы бар. 2 ел элек аларның саны 500 иде. Само собой, потихонечку, так скажем, предприниматели уже тоже понимают о том, что есть более комфортные условия для организации их деятельности, поэтому они переходят в стационарные объекты. Потом вы сами видите, что и у нас и рынки реконструируются, то есть там тоже создаются необходимые комфортные условия для организации торговой деятельности. Тынычлык проспектындагы Курчак театр тукталышында урнашкан җәяүле юлында да киосклар бар. Хәзер монда реконструкция бара. Эшчеләр 1 айдан артык биредә, әлегә баскычлар гына төзекләндерелгән. Объектны декабрьдә куллануга тапшырачаклар. Ремонттан соң чыгу юлларында урнашкан кибетләр булмаячак. Калган эшмәкәрләргә аукционда катнашырга кирәк булачак. Яңа килешүләрдә һәр киоскның ничек урнашуы күрсәтеләчәк, әмма эшмәкәрләр моның белән килешми. Вообще не знаем, что будет, как будет, потому что это принимали решение они год назад, но пока нас никто отсюда не убрал, и возможно, что и оставят. С бумаги непонятно, что творится, то ли нас аукцион проведут, выгонят всех отсюда, хотя они говорят, что никому вроде не нужны мы. Вот. С другой стороны, везде проводят аукцион сейчас, вроде так по закону нужно проводить его. Но мы от этого ничего хорошего пока не видим. Закон эшмәкәрләр ягында түгел, аукционны төзекләндерү тәмамлануга чыгырга телиләр. Хәзер бизнесменнар белән хезмәттәшлек итү шартлары турында сөйләшәләр. Павильоны, которые у них сейчас есть, они все равно уже в очень, так скажем, неприглядном состоянии. Хотя подземный переход сам отремонтирует. Мы договорились с ними, что после завершения самого ремонта они точно так же и киоски приведут в порядок. Димәк, төзекләндерүдән соң да җир асты кичә юлларында чәчәкләр һәм башка кирәк-яракларны сатып алырга мөмкин булачак, әмма эшмәкәрләр законны үтәгән очракта гына. Гүзәл Шахапова, Луиза Сафуанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Яңа яуган 150 тонна корны юлчылар шәһәр читенә чыгарды инде. Һава торышы алмашыну белән Чаллы урамнарына 63 берәмлек техника чыкты. ЮХД хезмәткәрләре автомобильләрне проспектларда калдырмаска куша. Бу махсус транспорт эшчәнлегенә кумаучалы. Машина ияләренә исә штраф яный. Аның күләме 1500 сум. Әгәр юлда калдырылган автомобиль кар чистарту машинасына кумаучаласа, 2000 сум түләргә туры киләчәк. С наступлением холодов резко меняются погодные условия, выпадает снег, осадки, дорожное покрытие в худшую сторону изменяется. Соответственно, в зимний период встает проблема, в отличие от летней погоды, уборка снега с проезжих частей. 18-нче комплекста шүпне төрләргә бүлеп җыю контейнеры куелды. Аны 18-01 һәм 18-10 йортлары арасында урнаштырдылар. Биргә макулатура, пластик һәм калай шешәләрне ташларга мөмкин. Әлеге комплекста бу инде 3-нче шундый контейнер. Беренчесе Муравейник сәүдә үзәге янында, икенчесе 26-нчы гимназия территориясендә. Киләчәктә аларның саны тагын артырга тиеш. Надо приучать к раздельному, и жалко деревьев же. Пускай бумагу хоть несут. Тем более сейчас столько рекламных бросают всяких материалов. Я думаю, что наполняемость будет нормальная. Прокуратура җавап бирергә әзер. Республика прокуроры урынбасары Марат Долгов эшмәкәрләрне кабул итәчәк. Исегезгә төшерәм, бер атна элек бизнес һәм хакимият проекты кысаларында шәһәрдә очрашу узды. Бизнес вәкилләренең үз хокукларын яклау буенча сораулары җитәрлек иде. Әмма бер очрашу кысасында аларның барысына да җавап биреп өлгермәделәр. Шуңа күрә 8 ноябрьдә барлык проблемаларны да уртага салып сөйләшәчәкләр. Кабул итү иртәнге 10-да башлана, ул 42-02 адресы буенча прокуратура бинасында узачак.
Коммерциялы булмаган оешмалар бизнес белән хезмәттәшлек итә. Бүген шәһәрдә социаль ярминкә узды. Хәйриячеләр 8 проект тәкъдим итте. Бер сәгать эчендә алар бирегә акчаларын кызганмаган эшмәкәрләр дә җәлеп итте. Барлыгы 3 миллион сум акча эшләделәр. Особенностью этого клуба является то, что он является семейным, и в нем могут принимать участие не только дети, не только отдельные семейные пары, но именно родители и дети совместно. Сәламәтлек клубы ракка каршы көрәш фото һәм кино студияләр ярминкәдә барлыгы 8 проект тәкъдим ителде. Мисал өчен Мир фонды ясалма орлыкландыру хезмәтләрен яклады. В наше время проблема бесплодия действительно становится очень такой наболевшей. Очень много обращается людей, а в городе на данный момент, то есть работает, конечно, вот этот центр планирования семьи, как сказал Тимур Фаридович, но недостаточно он оснащен, поэтому людям приходится ездить далеко, в Казань. Бер сәгать дәвамында күбесе иганәчеләр һәм инвесторлар тапты. Мисал өчен Мир фондына 360 мең сум бүлеп бирделәр. Бу җайланмалар һәм белгечләр өчен. Чудо дети үзәге бинасына 300 мең сум кызганмадылар. Бизнес вәкилләре үзләре дә бу проектларның алга китүен тели. Мы приобретаем, так скажем, подарки. У нас ежегодно проходит новогодние поздравления детей наших сотрудников. И в рамках этой акции мы, так скажем, приобретаем изделия, поделки этих детей и помогаем им. Финансируем. Ярминкәдә экспертлар буларак медицина хезмәткәрләре, бизнесменнар, җәмәгать палатасы вәкилләре чыгыш ясады. Чаллыда мондый хезмәттәшлек тәҗрибәсе күпләрне кызыксындырды. Тора-бара хәйриячеләр үзләре дә бизнеска кереп китәргә мөмкиннәр. В этом тоже ничего плохого нет, потому что если найдутся соответствующие направления, те, которые востребованы обществом и так далее, будут приносить доход, почему нет? Но дело в том, что сегодня мы слышали очень хорошие программы, которые направлены прежде всего на социально незащищенные группы населения, на группы населения или те проекты, которые необходимы всему обществу. Берәүләргә бизнесменнар ярдәм итсә, икенчеләренә шәһәр җитәкчелеге булышачак. Нәкъ менә шундый чараларда проектларның никадәр мөһим булулары күренә дә инде. Сегодня даже вот на комиссии нашей совместной с депутатами городского совета мы рассматривали дополнительные доходы и определенную сумму выделяем на ремонт помещений для инвалидов, помещения которых мы совсем недавно выделили. Поэтому эту работу продолжаем. Социаль ярминкә Чаллыда икенче тапкыр уза, алга китеш бар. Узган елда хәйриячеләр 1 миллион сум акча җәлеп итсә, быел 3 тапкыр күбрәк, димәк тиздән кайбер проектлар гамәлгә ашырылачак. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Хәйриячеләр проблемасына халыкның игътибарын җәлеп итүдә Чаллы ТВ телекомпаниясының да өлеше зур. Бүген телекомпанияның иҗат төркемнәрен бүләкләделәр. Хезмәттәшләрем 5 диплом алды. Беренче урынны Лилия Әхмәтова телемарафон оештыру өчен яулады. Әлеге чара Чудо дети дәвалау педагогикасы үзәгенә ярдәм итү йөзеннән оештырылган иде. 3 сәгать дәвамында туры эфирда үзенчәлекле балалар турында сөйләделәр. Моннан тыш хәйриячеләр турында сюжетлар, яңалыклар һәм башка тапшыруларда да урын алды. Журналистның битараф булмауы күп вакытта роль уйный. Бу темаларга битараф калырга ярамый. Бер качанда нинди генә вазгыять, нинди генә ситуация булганда да безнең телеканал һәр вакыт социаль проектларга өстенлек бирде, һәр вакыт халык сораулар белән яшәде, халык өчен эшләргә тырышты. Халыклар бердәмлеге көнен шәһәрдәшләр инде иртәгә үк бәйрәм итәчәк. Чаллыда чаралар 3нче яртыда башлана. Боровецкий бульварында бердәмлектә көч дип аталган флешмоб узачак. Ярты сәгатьтән соң КАМАЗ мәдәният йортында концерт башлана. 4 ноябрьдә исә иртәнге 10да Ватан-Ана мемориалы каршында бәйрәм чарасы узачак. Биредә һәйкәл янына чәчәкләр дә китерелә. Россиядә әлеге бәйрәм 2005 елдан бирле уздырыла. Урамда кар кышка да озак калмады, димәк, әкренләп җиңел курткаларны кышкы пәлтә һәм туннарга алмаштырырга вакыт. Югары сыйфатлы өс киеме нинди булырга тиеш, аны кайдан сатып алырга? Алдагы сюжетыбызда. Жылы, матур һәм сыйфатлы, өстәвенә бәясе дә кулай. Зима кибетендә өс киемнәрнең бәяләре төште. Мутан һәм шәшке туннарның, курткаларның нинди генә юк. Иратлар өчен сайлап алу мөмкинлеге зур. Барлык кайры туннар 25 мең сумнан кыйммәт түгел. Бер кием алучыга икенчесе бүләккә. Решила утеплиться, купила эту прекрасную шубу, шапку, и мне дали прекрасный пуховик в подарок. В этом магазине я выбрала вот эту шубку, и куртку мне дали в подарок.
Зима кибетіне гаилә белән килергә мөмкин, жылы мех һәм кайры туннар һәр хатын кызның да күңеленә хуш киләчәк. Ир-атлар да битараф кала алмаячак. Балалар өчен сыйфатлы үз киемнәрен сайлап була. Сатучылар һәр вакыт ярдәмгә әзер. Кибеттә 36-дан алып 72-гә кадәр барлык үлчәмнәр дә бар. 20 ноябрьгә кадәр зур ташламалар каралган. Матур үз киемнәрен арзан бәядән сатып алырга ашыгыгыз. Зима кибете Политр сәүдә үзәгенең 3-нче катында урнашкан. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, юлларда сак булыгыз.